Хәерле көн. Илхам Шакиров исемендәге республика премиясына багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз. Гафу итегез, бу минем беренче матбугат конференциясы. Каушасам кичерерсез. Катнашалар Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары Дамир Данилович Натфуллин, Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясы директоры Кадим Назирович Нуруллин һәм безнең Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының сәнгать җитәкчесе, Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбльнең сәнгать җитәкчесе, Тукай премиясе лауреаты Айдар Фәтхрахман улы Фәйзрахманов. Беренче сүзне без Дамир Даниловичка бирербез. Республикада безнең премиялар бирү сәясәте, вазгыяте турында һәм менә шушы Илхам Шакиров исемендәге республика премиясын оештыру мәсьәләләре турында бераз ачыклык кертсәгез иде. Хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать, хөрмәтле конференциядә катнашучылар. Бүген безнең пресс-конференция темасы Илхам Шакиров исемендәге республика премиясына багышланган. Дөрестән әйткәндә, безнең республикабызда премиялар республика исеменнән игълан ителгән, алар безнең бар. Иң беренче булып ул безнең Абдулла Тукай премиясе, дәүләт премиясе ул безнең иң олы, иң зур дәрәҗәле булып санала. Һәм икенче баскыч булып безнең төрле юнәлештәге премиялар бар. Алар арасында театр сәнгатендә Марсель Синжанов премиясе, язу сәнгатендә ул Муса Джалил һәм Державин премиясе. Алар белән берлектән сәнәгый нәфисә өлкәсендә бар безнең Баку Урманчы премиясе. Һәм менә инде 2020 елның августында Кабинет министров карары белән безнең игълан ителде. Минем фикеремчә, ул көтелгән хәбәр, чөнки Илхам Шакиров премия буенча, бәйге буенча фикерләр алар инде күп еллар булган иде, ләкин менә узган ел август айында бу премия игълан ителде. Белгәнегезчә, бу премия ул 3 номинациядан тора. 2 номинация ул профессиональ номинациялар, хатын кыз тавышы, ир тавышы, ул һөнәри номинациялар һәм бер хәвәскәр номинация. Дөрестән әйткәндә, катнашучылар саны алар әз булмады, географиясе дә киң булды. Мәсәлән, Кыргызстаннан, Финляндиядан, Үзбәкстаннан, төрле Россиянең төрле өлкәләреннән, чит илләрдән тәкъдимнәр бик күп иде. Жюри әгъзалары ул безнең бәйге 2 баскычлы иде. Иң беренчедән ул мәдәният министрлыгы карамагында каршында булган иде эш төркеме, экспертлар эш төркеме. Алар арасында Татарстан Республикасындагы бик күп белгечләр катнашты. Ул безнең беренче баскыч булып үткән иде, анда баллар куелган иде. Алар арасында безнең билгеле шәхесләр булган иде. Һәм шуннан иң соңгы булып жюри әгъзалары шул декабрь ахырында 3 премияны игълан ителгән. Белгәнегезчә, ул безнең җыр һөнәри, җыр хатын кыз номинациясендә Резида Галимова, ир һөнәри номинациясендә Филус Хахиров һәм хәвәскәр номинациясендә Флёр Шакиров. Шул менә 3 премия. Алар безнең 15 февраль көне Татар дәүләт филармониясы бинасында зур тантаналы кичә вакытында биреләчәк. Менә кыскасы шул. Рәхмәт. Сүзне Айдар абыйга бирик. Айдар абый, әлеге премияны гамәлгә кую алшартлары турында бәлки биләр сөйләп китерсез һәм менә шушы премияны тәкъдим итүгә филармония ни дәрәҗәдә катнашты?
Мен әйтәсем килә, менә Илһам абыйның шушы премиясын булдыру дигән фикер ул бу елны гына, шушы араларда гына туган фикер түгел, ул фикер белән филармония җитәкчелеге инде күптән авырыйдырый, чөнки бу инде чын мәгънәсендә шундый бер халәткә әйләнгән иде. Аны безнең уебыз инде Илһам абый үзе исән вакытта ук гамәлгә кылу, аны тормышка ашыру һәм ул премияны бирү иде. Һәм менә Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән соңгы елларны бу мәсьәлә күтәрелеп чыкты һәм ниһаять быел менә конгресс, Татар конгрессы бу мәсьәләне күтәреп, ул бу ел тормышка гамәлгә куелды. Мин әйтәсем килә, Илһам Шакировның премиясын булдыру, ул безнең сәнгать өлкәсендә генә түгел, ул гомумән татар халкы өчен бик кирәкле әйбер. Чөнки Илһам Шакиров дигәндә безнең иң беренче күз алдыбызга татар халкы килеп баса, аның рухи дөньясы килеп баса, һәм бу премияны булдырып, без татар халкының яшәү рәвешен, аның алга таба сәнгати дөньяда фикер йөртүен берникадәр барлыйбыз һәм аны берникадәр менә шушы аның җисеменә туры килә торган дәрәҗәгә күтәреп һәм аны алга таба юллау фикерен сөрәбез. Чөнки Илһам Шакиров исемендәге премияга лаек булырга тиешле җырчылар, алар әлбәттә иң беренче чиратта профессиональ югарылыкта булырга тиешләр. Аларның җырлау сәләтләре, җырлау хәләтләре, алар бөтен дөнья күләмендәге җырлау сәнгатенең иң югары дәрәҗәсендә булырга тиеш. Илһам абый үзе ничек шулай. Һәм инде икенчесе, шул ук вакытны без әлбәттә татар халкының җырчысы буларак Илһам абыйның халыкчанлыгын истә тотып, бу җырчыларның халыкчан нәкъ татар әһәнен, татар җырын, татар моңын киң тамашачыга җиткерү өстендә эшләгән эшләрендә, хезмәтләрендә күз алдында тотарга тиеш. Шуның өчен дә быелгы кандидатлар арасында да менә шушы таләпләргә туры килә торган иң-иңнәре сайлап алынды һәм алар тәкъдим ителде һәм алар инде менә хәзер шушы премияны алу дәрәҗәсендә торалар. Мин әйтәсем килә, бу өлкәдә филармониядә эшләгән шәхес буларак, чөнки Илһам абыйның эш кенәгәсендә аның бары тик бер генә язма. Ул Татар Габдулла Тукай исемендә йөрткән Татар дәүләт филармониясе. Шуның өчен аның шушы премияны булдыру ул безнең өчен дә бик җаваплы һәм безнең өчен дә бик шатлыклы вакыйга. Мин уйлыйм, алга таба бу премия турында бик күп фикерләр булыр. Каршылыклы фикерләр дә булырга мөмкин. Шуның өчен алга таба да менә безнең төп максатыбыз булырга тиеш, бу премияны югары дәрәҗәдәге җырчылар алып, алар аны акларга тиешләр. Һәм мин уйлыйм, быелгы кандидатлар арасында менә алар барысы да бу дәрәҗәгә бик лаек дип. Инде монда безнең менә 3нче премия кертелү, ул үзенә күрә берникадәр безнең үзешчән җырчыларыбызны, чын халык җырчыларын барлау һәм аларны шулай ук ниндидер бер алга таба профессиональ юнәлештә үзгәрешләр кертү нияте белән эшләнелде. Чөнки мондый җырчылар алар гомергә булдылар татар халкында. Аларның исемнәрен атып алырга да мөмкин. Мәсәлән, мин балачакта Актаныштан Кәбир Нигъмәтҗанов дигән бик әйбәт җырчы бар иде. Мондый җырчыларның күбесе аннан соң торган гомердә профессиональ сәхнәгә юл алдылар. Чөнки ул вакытларны әле белем алырга бик мөмкинчелекләр дә булмагандыр. Шуның өчен минем уйлавым буенча, мин сүзне төгәлләп шуны әйтәсем килә, бу премия бик вакытлы һәм бик кирәкле. Ул безнең җыр сәнгатебез өчен, безнең татар халкы өчен, аның гомере озын булсын һәм иң лаеклы җырчылар бу премияга лаек дип табылып, алар аталарга тиеш, халкыбызга җиткерергә тиеш. Кадим Назирович, сез хәзер менә шушы премияны тапшыру тантанасы турында сөйләрсез инде, әйеме бераз? Рәхмәт. Сез һәрберегез исәнмез беренчедән. Һәрберегез хәтерләп торгандыр. Без 15 февральне атлап кына узып чыгып китмидек. Инде дистәләгән еллар без аны Илһам Шакировның туган көне иттереп зурлап бер милли бер зур бәйрәмгә әйләндереп үткәрә торган идек. Һәм быелгысы да
былтыр менә аның юбилей еллары буларак узды. Быелгысы менә премия белән бәйле килеш уза. Һәм аның беренче премиясе безнең президентыбыз тарафыннан игълан ителгән телләр һәм халыклар дуслыгы елына туры килүе, ул шулай ук символик мәгънәгә ия. Без аны теге туры килүенә, шушай туры килүенә бигрәк тә шатбыз. Һәм әйтергә кирәк, Илһам Шакиров әлбәттә безнең халык тарафыннан да, безнең барлык сәнгать өлкәсендә эшләүче милләттәшләребез тарафыннан да ул һәр вакытта әлегә була килде. Инде Илһам абыйның премиясе булдырылган икән, бу әлбәттә бик зур безнең эшләгән эшебез. Чөнки әйтергә кирәк, дәүләт тарафыннан тарихта беренче тапкыр җыр сәнгатендә дәүләт тарафыннан бирелә торган премия барлыкка килде. Әлбәттә, моны алкышлап, бик зур дулкынлану белән без каршы алдык. Һәм менә беренче жюрига шулай ук бик зур рәхмәт әйтәс килә. Беренче безнең җиңүчеләребез дә билгеле булды. Һәм без шушы җиңүчеләргә 15 көнне зурлап дәүләт ширкәтләре тарафыннан әлеге премия алучыларның медальләре дә бар үзләренә. Ул алтыннан йөгертелгән, алтын медаль дип әйтәбез. Икенчесе, аның дипломы да бар, дипломда бирәчәкбез. Һәм әлбәттә, аның акчалата матди премиясе дә бар. Ул инде сүзләр булды төрле, Тукай премиясеннән кала икенче баскычта басып тора торган премия исәбенә керә торган премия. Шуңа күрә без әлбәттә җыр сәнгатенә бу бик зур җиңү дип саныйм. Моны әлбәттә безнең барлык җырчыларыбыз, барлык җыр сәнгатендә булмасын, башка тармакларда булмасын, зурлап шушы премияга дәгъва кылсыннар иде. Икенче премия 2 елдан соң булачак. Бу премия әлегә эш кешегә бирелә. Хатын-кыз тавышы, ир кеше тавышы һәм менә белгәнегезчә халыкчан башкаручы. Әлбәттә, безнең нигезләмәгә берникадәр дәрәҗәдә үзгәрешләр дә, төзәтмәләр дә кертергә исәбебез бар. Беренче премиябез бик матур узды дип саныйбыз без. Премияга дәгъва кылучылар һәм алучылар бик тиешле. Нәкъ шул кешеләр дигән фикердә торабыз. Киләчәктә 2 ел вакыт бик күп тә түгел, аз да түгел, бик әзерлекле генә килеп, тагын шундый ук татарда булсын иде шушына алырга мөмкинлеге булган кешеләр алсыннар иде. Менә премия турында фәкать шулар. Безнең матбугат конференциясы онлайн форматта бара. WhatsApp-ка 8927-037-91-10 номері буенча да сорауларны язарга мөмкин. Хәзер сорауларны журналистларга сорау бирү мөмкинлеге тудырабыз. Сорауларыгыз бармы? Бар. Ассаламу алейкум. Барыгызга да Мөршидә Җиһан, ГТРК Татарстан. Минем сорауым, башта рәхмәт әйтүдән башлыйсым килә. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт филармониясенә шушындый Илһам Шакиров исемен мәңгеләштерү эшендә бик күп эш башкарасыз. Менә үзем генә дә ничә чарага барып, аларны сюжетлар ясап күрсәттек. Алла рәхмәт яусын. Минем мондый гына бер сорауым бар. Хәзерге вазгыятьтә бик сәер хәлләр була. Безнең кайбер җырчылар татарча өйрәнеп кенә ятлап кына җырлый. Менә шушы сыйфатны дип әйтгән исә мин кимчилекне искә алачакмысыз? Алар җырлаганда гына татарча җырлар да, татарча сөйләшә белмәсә, ул кешегә Илһам Шакиров исемендәге дәүләт премиясе биреләчәкме? Сорау бик матур,
Бүгінгі күнде біздің ол жыр сәнгатында генә дә түгел, гомумән андый проблема яшәп килә. Ул безне еллар алга таба барган сайын бу урманга без тагында катырак кире барабыз. Тел мәсьәләсе менә әле генә без Марат Гудышанда булып чыктык, татар сүзе дигән конкурс буенча. Монда безнең быел татар сүзенә чит төбәкләрдән катнашучылар юк иде. Киләсендә без инде чит төбәкләрне дә алырга дигән уй белән кирдек. Менә Айдар абый жюри председателе монда нинди проблема безнең баса телнең бызыклыгы, аның шүпләнүе дип әйтик, гафу итегез шундый әйттем өчен, шүпләнүе чит төбәкләрдән килгәндә яңгырашта бик каты күп кире теге чит телләрдән алынган сүзләр, акцентлар, бу безнең проблемадыр. Әмма ләкин менә җыр сәнгатенә барып караган вакытта монда бик ныклап уйларга кирәк. Монда тел сафлыгы өчен бирәбезме, башкару усталыгы өчен бирәбезме? Безнең күбрәк менә беренче ике премия ул ир кеше тавышында, хатын кыз тавышында, ул безнең профессиональ сәнгатькә таба борылган. Профессиональ сәнгатьтә безнең төрлесе бар инде. Шулай ук эстрадада, шулай ук эстрадага килгәндә дә үзенең нәрсә турында җырлаган, аңламыйча җырлаучы җырчылар бихисап. Һәм ул телгә генә дә бәйле түгел. Ул теге илдән, дөньядан, туганнарыннан аерылу турында, белмим, бәлкем теге 18-20 яшьлек яшьтәге җырчы җырлый да алмый торгандыр, чөнки ул аны кичермәгән, ул аны аңламый, аңлап та җырламый торгандыр. Шушындый чагыштырмалар белән санаган вакытта миңа калса, монда тел мәсьәләсе беренче чиратта торыр дип уйламыйм. Әйтеп китерем үзем фикерем. Менә Илһам Шакиров премиясын булдыру да бит, ул бит нәкъ менә шушы сезнең каршыгызга килгән мәсьәләне гәберне кадәр киртә төшерү турында. Чөнки җыр белән тел мәсьәләсе мин аермасыйм. Аларсы ул кешенең бер халәте. Татарча җырлап, татарча сөйләшмәгән кеше ул татар җырында тиеш дәрәҗәдә җырлый алмый. Чөнки аның күңеле татар булырга тиеш. Аның күңеле халәте яшәргә тиеш татарлык белән, миллилек, милли рух белән. Әлбәттә, монда теге уйланырга, алга таба урыннар булыр. Шуның өчен инде безнең бар комиссиябыз, шуның өчен без анда да фикер йөртәчәкбез. Аннарсын теге яисә бу җырчыны тәкъдим иткәндә дә, менә булар бөтенесе дә бизмәнгә салынырга тиеш, үлчәнергә тиеш. Әлбәттә, без җырчыларны теге күктән алырга җыенмыйбыз. Ул җырчылар безнең халкыбыз арасыннан чыгарга тиеш. Халкыбыз тудырган җырчылар булырга тиешләр. Рөхсәт булса, мин катнашырмын. Казанлылар журнал исеменнән, шәхсән үз исеменнән дә, чөнки бик игътибар белән тыңлап барам татар концертларын. Радио, телевидение каналларында санап тормыйм, акланып та тормыйм. Бер-бер. Менә бүген бик зур вакыйгага нигез салына, әлбәттә. Нигез салынган аның йортыда салыныр дип әйтәм, чөнки бу бик шәп башлангыч һәм бу бик озын гомерле премия булырга ошый. Татарда сәнгатьнең сүнәсе юк, гел үсешкә бара ул. Үзенчә үсешкә. Бер-бер борчый менә. Хәзер безнең шушы Илһам Шакиров премиясе дисәк, алга таба җиңүчеләрне сайлаган вакытта bir moda kitmez miken? İlham abi repertuarın jırlıydı, onun jırların. Hem onun jırların usta başkargan için yine bu primi birle başlamaz miken? Mini big bir şey bu ne için? Biz hazır elbette jırının sanatın gül propagandalara tiyişmiz. Aytik Gülsüm Süleyman Zeyfa, Basirvalar, Farida Kudaşbalarımız, hatta Tahir Yakuplarını aldık. Hep bunlar Rahim Kuplarını. Onlar jıragaydı. Onların jırlarını yoğurtıra gerek. Yaş jırçılara bir gerek. Lakin mine İlham abinin ali ulune 5 yılda yok mu? İlham abinin repertuarını çıkara başladılar sahneye. Halinden kilmegen, halsiz jırçılar. Men bunu şanı aytamam. Bu bir rencide. Hem men halimden kilse bir 5 yıl İlham abinin repertuarına timi turguz diyar idim. Yangır asınıydı İlham abinin üst tavuşu bile elige. Yaragaysın, anlasın kararıydı gibi. Bu bir moda eylenmesin idi. Birük mine şu premier raslaganda İlham abi repertuarına kagılgan için ne deyip bir ayrım beya koyulmasaydı.
Сезгә бик зур рәхмәт, Камил абый. Әгәр дә мөмкин булса, менә мин бу сорау белән күптән менә ел саен үткәрә килдек бит Илһам абыйның концертларын. Бер елны без шушылай Илһам абый репертуарыннан гына торган концерт ясарга уйладык. Бик матур гына көне дә килеп җитте. Ул вакытта Илһам абый үзе исән-сау, Аллаһка шөкер. Бу концерт булды. Иң начар концерт шушы, менә 15 ел, 17 ел үткәргән булсак, иң начар концерт шушы булды. Ни өчен дип сорыйсызмы? Чөнки үзегез дә бөтенесе аңлый. Менә минем бу бер хатам булды. Мин бу хатаны башка эшләмәскә дигән ант ичтем үземә. Һәм шуннардан менә әле бу елда җырлаганда менә безнең режиссер Бариев Радик Зафарович ул да шушы вазгыятьне куйды. Мәйтәм, теләсә нишлисез, Илһам абый репертуарына тукталмыйсыз. Һәм сөйләп тә күрсәттем шушы әйберне. Без ул әйбердән киттек, чөнки Камил абый сез 100% дөрес әйтәсез. Илһам абыйны кире җырларга мөмкин түгел. Илһам абый ул берәү генә. Шуңа күрә һәр җырчының үзенең танылган җыры бар, үзе аңлап җырлый торган, үзе яратып җырлый торган җырлары бар. Халык аларны шулай кабул итә. Ничек кенә Илһам абый репертуарына килеп керде, җырчы шул моментта бик зур югалтуларга дучар була. Мин дә әйтә аламмы? Әйе. Мин бик килешмим бу фикерләр белән. Шуның өчен мин уйлыйм, журналистлар бәлки үзләренең фикерләрен язырлар кушылып. Ни өчен мин килешмим? Беренчедән, киң тамашачыга, татар халкына һәм җырчыларга да Илһам Шакировның репертуарын җырламагыз дигән таләпне без куя алмыйбыз. Юк, мин гомерлеккә димим бит. Бер хит 5 елга булсын, 5 айга булсын, 5 көнгә булсын, 5 сәгатькә булсын, без моны куша алмыйм. Бу шул ук әйбер. Мәсәлән, мин моны зуррак нигә күчерәсем килә? Мәсәлән, мин әйтергә мөмкин, татар телендә 5 кенә 10 минут кына сөйләшмәйсез. Бөтен дөнья сөйләшмәүдән туктый татар теленнән. Мин гомумән генә әйтәм, мин үземнең фикеремне әйтәм, шуның өчен җырласыннар Илһам Шакиров репертуарын. Илһам Шакиров халыкка кайтарган халык җырларын җырласыннар, чөнки аларында бит Илһам Шакиров каяндыр табып кайтарган. Аңа кадәр аны җырлаганнар. Менә Илһам абыйның Кары урман җырын Илһам абый син каян алып җырлаган икән, моны дип мин сорый алмадым аннан. Әмма дә ләкин бөтен дөнья сугышында татар әсирләреннән яздырып алган Кары урман җыры кире әйләнеп кайтты. Мин бу җырны тыңлап, бу җырны янәдән татар халкына кайтардым. Менә шуның өчен дә мин әйтәсем килә, яшьләр җырласыннар, мәктәп балалары җырласыннар Илһам Шакиров репертуарын. Әмма Илһам Шакировның премиясын бирелгәндә без бит аны җырлау дәрәҗәсен, аны без Илһам Шакиров җырларын җырлаганга гына бирмибез. Аның репертуарын җырлаганга гына бирелми бу. Без хәзер турдан-тура нигә керәбез диалогка? Кичә мин сәгать 2ләр тирәсендә әйтмим инде, бик популяр программада, радиодан Китмә сандуга җырын тыңладым әйме. Илһам абый түгел. Шундый классик җырчыбыз башкарды. Менә кая кирип китәргә белмисең инде. Илһам абыйныкы яңгырап тора, каядыр кулак төбендә. Ә монда радиодан яңгырап тора бу әйме. Башкаручы классик җырчы булса әйме. Шул кай рәхәт түгел, дискомфорт менә күңелдә. Без бит тәрбияләнгәнбез әле Илһам абый җырлары белән әйме. Шуңа күрә мин сезгә мәңгелек турында сөйләмим. Таушалтмаска иде аның репертуарын дим бераз гына. Бик сорауда бик матур, җавапларда бик матур. Айдар абый безнең нигезләмәдә шулай дип әйтелгәндә, менә әлеге премиягә дәгъва кылучыларның репертуарында Илһам Шакиров җыры булырга тиеш диелгән. Бу әлеге дә баягы Илһам абыйның җыр сәнгатен югалтмау, һәр вакытта барлап бару, әлеге бүгенге көнгә Ләкин төп критерий булмый инде ул чылыкта, шулай бит. Әлбәттә. Аннан соң менә мин сөйләгән практика, ул әлбәттә практикадан чыгып эшләнгән эш. Мин тагын бер кат әйтәм, менә иң теге оттырышлы концерт безнең менә шушы концерт булган иде. Аның репертуарыннан торган концертны ясадык. Әлбәттә халык ничек башкарылганын белә әлеге җырның. Менә хәзер Флүр абый Шакиров шулай ук хәтта ки Илһам абыйның моңнары да шагыла инде. Әмма ләкин бер җырын без аның теге уйлап киңәш иттек.
бу жырына тотынмагыз әле, чөнки бу жырын Илһам абый үзе дә күп яңгыратты. Без Илһам абыйның неен ишетәбез, теге бырмаларын. Сез аны җиткереп бетермисез, бу кайтыш булачак дип, без аны икенче җырга күндерергә тырыштык. Шуңа күрә менә монда бик тонкий моментлар бар. Анарасын бер бар, гомәр тормышта оригиналдан бер генә бер дә яхшы була алмый. Оригинал ул оригинал. Шуның өчен без Илһам абый Шакировның аның ахәңен әле мөгаен ул гомерлек, ул татар халкы яшәгәндә ул Илһам Шакиров, Илһам абый ахәңе бул яшәячәк. Сүз шуның турында бара, ул безнең оригинал, ул татарның моңы, ул татарның җаны, ул аның татарның күңел халәте. Тагын өстәмә әйтеп әйтәсем килә ала. Ул беренче сорауга да әзрәк бәйле, менә икенче сорауга да бәйле. Менә мин чыннан ышанам, татар җырын мәгънәсен, да, менә яттан сөйләү сез әйттегез бит. Татар җырын мәгънәсен, моңын җиткерү өчен телен белергә кирәк. Һәм мин ышанам, безнең бу премиядә лаеклы булган кешеләр киләчәктә алар барысы да татар телен мәгънәсен моның итеп җырлыйлар дип ышанам. Рәхмәт. Бармы тагын сораулар? Тағы бір сөз. Ярымы? Әйе. Бірінші мен Муршида ханымға қушылам. Шун қадар матур іш аппара филармония, рәхмәт яусын сізге. Шын етіп, бүтін көңілінден рәхмәт сізге. Екінші ғафу етігісінде орысша сұрау сұрайым. Менә бірінші премия лауреатларының сіз гастролларны ойланасыз ма үткәрергә менә в будущем, чтобы и пропаганда была, премия, и искусство, и певческого, и национального искусства, первых лауреатов, либо дуэтом, либо Вадим Насырович, bu sorunu sizge de rıslamakçı idim. Şınap temre bu Flor Şakirov'unu biteli bilip de bitirmeyi xalıq. Belki şulayda siz onu niçiktir xalыққа жеткіру үшін нәрседер planlaştırıla mı? Мы вот где-то год-полтора, ну, точнее, после того, как ушел Ильхам Гельмидонович, мы начали работать над тем, чтобы Ильхам Гельмидонович уже увековечить вот память о нем и вообще во всем хотели продвинуться в этом вопросе. Далее наше вот начинание возглавил нас Василий Гаязович Шайхразиев. Вот эти мысли, они нами были изложены в виде тоже как проекта, и в виде осмечены тоже были. Там у нас многомиллионный вариант такой получился, и гастроли предполагались в этих рамках. Но сегодня, сами понимаете, как бы переживаем, может быть, по поводу финансов не самые лучшие времена, поэтому эти вопросы, они поставлены пока на паузу. И мы понимаем, что в будущем этот вопрос точно так же может и где-то реализоваться. Тут как бы объединены два таких направления. Это премия Ильхама Шакирова и Татармана, который вот проходил раньше как Татармана, а сейчас имени Ильхама Шакирова. И вот эти два направления, они были в одном русле и должны были реализоваться. Но мы так хотели, не знаю, как получится вот по финансам. Вот вопрос так. Ответ, вернее. Сөйләшеп отырганда үзеннән үзе сорау килеп туды әле. Менә Габдулла Тукай премиясын кандидатлар белән күрсәтәләр бит. Без алары ул кандидатларны аерып алып, журналистлар һәрберсе турында материал чыгара. Анда төрлесе була инде. Бу Илһам Шакиров исемендәге премиягә дәгъват итүчеләрнең дә алдан кандидатлары күрсәтеләчәкме? Бу елгысын бик аңлап калмадык. Эгер дә мөмкин булса, җавап Әйе. мөмкинме? Менә хәзер әйтим. Минем исәпләвемчә,
Хәзер татар сүзенә тагын кайтып әйтим әле чагыштырмача гына. Татар сүзенә безгә 3,5 мең 4 меңгә якын кеше җибәрде WhatsApp аша үзенең шигырен кемнеңдер теге үзенеке дип әйтмим инде, кемнең авторының шигырен җибәрде безгә үзенең эшен. Аның бәлкем күршесе дә белмидер, туганнары да бәлкем белә белмидер. Әмма ләкин менә теге җиңелү ачысы дип әйтегән бу очракта аның туганнарына да таралмый. Ул үзе генә белә, узган булганда узмаган микәнне. Бу бик мөһим дип саныйм кеше өчен. Без бит күбрәк булдыра алмаган икән, барып җитә алмаган икән, әйбер безнең өчен ачрак, үзебезнең катнашмауга караганда. Сез күз алдына китереп карагыз, артист, народный, әйтик, заслуженный Россия булсын, шулай бит. Шушындай званиеләрдә кеше катнаша, уза алмый, нинди хәрлек, нинди барып җитмәгән эш, шулай бит. Шуңа күрә мин монда игълан итмәс идем. Бу әйбергә акыл буенча игълан итмәс идем, чөнки берәү дә белмәсен. 3 тапкыр барсын, 4 тапкыр барсын. Без менә Тукай премиясенә җибәрәбез, 3 тапкыр ишеп төшерәбез кешене. Урамда күрәләр дә кемдер әйтми, новый-таланы күңелендә сизеп тора, теге әйберне әйтеп җиткерми. Ләкин ул аның белән яши. Сез беләсезме нинди авыр ул кешегә? Шуңа күрә бу эштә менә бу әйберләрне безгә җибәрергә ярамый. Артистлар алар бик менә урысча әйтегәндә ранимый дип әйтегәндә җәрәхәтләнүчән кешеләр. Шуңа күрә без аны игълан да итәргә тиеш. Без җиңүчеләрне генә мактыйк. Тегеләрне җиңелүчеләр дип атамыйк. Аларның да үз сәгатьләре җитер, алырлар. Бу премиянең булуы яхшы. Шушы Илһам абыйның медален тагып җәрерлек кеше бар икән. Минемчә, бу безнең татарның зур җиңүе. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сорау өчен. Шәһри Казан. Шәһри Казан диалогмага шул сорауына дәвам итеп берек. Ярар без журналистлар барбыр Казанна таптык кемнәр лауреатлар икәнен, кемнәр тәкъдим ителгәнен, әмма кайсы җырчыга мөрәҗәгать итсәң дә шушы премия буенча алар әйтәләр, без белмичә калдык диләр. Менә Айдар абый да әйтте, бик озак әзерләндек ди. Нишләп җырчыларга киң җәмәгатьчелеккә таратылмады? Бу беренче сорауым. Аннарысын менә сез әйттегез, Тукай премиясеннән 3 тапкыр да төшерәләр дилегез. Җырчы ничә тапкыр гариза бирергә мөмкин үзенең карьерасы дәвамында. Аннан соң кичә мишенче көнме Рифат Фәттахов шундый комментарий биргән иде. Конкурсның нигезләмәсендә филармония язды. Җиңүчеләр дә филармония тәкъдим иткән кандидатлар ди. Бу филармония проекты дип атады аны бөтенләй. Сез менә бу уңайдан ничек аттар идегез? Һәм тагын бер сорауым, үзешчән җырчыларны, профессионалларны аңлашыла ничек бәяләгәннәрен, ә менә үзешчән җырчыларны нинди бизмән белән бәялисез? Менә бездә Шаляпин фестивале бар. Ни өчен Шаляпин фестивале Камал театрында яки Качаловта ул узмый? Илһам Шакировны Айдар абый әйтеп узды, гомер буе филармониядә хезмәт куйган дип. Без аны чынын гына әйткәндә 16 елны шушы премияны булдырырга дип, хәттәки филармониянең үз хисабына ясарга дип күтәрелеп җиргән идек. Әле ул вакытта Әлфия апа да исән сау иде, Илһам абый да исән сау иде. Беренче премияләрне хәттәки үзләренә бирергә кирәк дигән фикер белән чыккан идек. Ondan соң сез бик беләсез инде. Нинди генә эш эшләсәң дә табигатьтә ул бит шулай кырылган. Ниндер каршылык тудырасың. Атларның исә бер якка җил кузгатасыңдыр инде шул якка таба. Чыккан. Бер нәрсә эшләмәгән кешедән дә бәхетлек шей юк. Әлбәттә, анага бер нинди сорау да юк, анага бер ни монда шушлай туры килде икән. Бу мин уйлыйм, теге бер яктан очраклылык торды. Чөнки безнең 2 этапта узды әлеге жюри дип әйтмим. Жюригә хәтле дә безнең бер үзебезнең бер бүлемчә бар иде. Анда шул ук Рифат Фаттахов та катнашты.
ул да үз тавышын бирде һәм анда җыелган иде төрле тармактагы кешеләр. Әйтик, дирижер оркестры дип әйтик инде, оркестр дирижеры, хор хармейстер дип атыйк инде, Таминдаров утырадыр ие, Мәдәният институтуннан, проректорлар бар институтыннан, иде. консерваториядан, опера театрыннан, лектория отделларыннан, монда 15 кеше иде. Шул 15 кешенең тавышы менә шушы җиңүчеләргә алып чыкты. Монда беркем дә нигезләмәне укып утырмады. Менә нәрсә язганнарында, ничек алай ул, ничек булай ул булмады. Карадылар менә кешеләрне, теге жарыларны яңгыраттылар да, 15 кеше сайлау уздырды да, ә жюригә бу кешеләр килеп керделәр шушы сан белән. Һәм жюри үз чиратында алар әйтәләдер, бусы булайрак, бусы тегеләйрәк дип. Әмма ләкин жюридә әлеге әйберләр белән килеште һәм әлеге кешеләр җиңүгә чыкты. Минемчә, бу демократик юл белән эшләнелгән әйбер. Сез күреп торасыз, менә демократияны мактаган, нинди демократик ил дип мактаган Америкада да нәрсәләр булып куйды, менә ахырдан гына күреп торасыз бит. Ә монда инде безнең сәнгатьтә ул инде булай да кайнап тора торган җир. Шуңа күрә бүген кемгәдер бармак күрсәтеп әйтеп тә булмый. Менә бу шушы кеше оештырды әллә яки булай булды бу дип. Монда барсы да уйланылып, барсы да фильтр аша узган эшләр бу. Нигезләмәгә үзгәреш керә дип әйтүемнең сәбәбе ул монда ниндидер теге шик тудырган өчен түгел. Ул тагын да камилләштерү ягыннан гына әйтелгән сүзләр. Шуңа күрә мин монда саныйм, яңа баштан үткәрсәк тә әлеге жюрины нәтиҗәләр шушы булачак. Миңа иманым бар. Жинап кына әйткәндә, теге соңгы тапкыр тыкшана машаламагыз инде. Жинап кына әйткәндә, һәрбер иҗат оешмасының үзенең премияләре бар бит. Һәм журналистлар оешмасының, язучылар оешмасының, һәм иҗат оешмасы гына тәкъдим итә ала инде чынлап та. Филармониянең инде һәр гасырлык тарихы бар һәм аннан да зуррак оешмабыз юк инде безнең җыр сәнгатендә. Калганнар аның консерватория, ул педагогик, то есть педагогларны дәрәҗәләүче генәме? Ул вуз, оешма, югары уку йорты гына. Шуңа күрә дөрестән дә бу сезнең прерогатива, бу сезнең кулдагы мөһим вакыйга. Камил, рәхмәт синең сүзне хуплап, мин шуны әйтәсем килә. Беренчедән, Камилнең фикере бик дөрес. Монда бит сүз барылды профессионал югарылыкта җырчылар. Ул җырчылар әлбәттә эшләйләр опера балет театрында яисә Габдулла Тукайсовның татар дәүләт филармониясендә. Рифат Фаттаховка мин әйтерим сүзне әйткәнчә аны башта уйларга кирәк. Ташны ыргытырга була, әмма ул таш кая барып төшә, һәм ул таш әле сикереп китеп, синең үзеңә дә эләгүе бар. Беренчедән, Рифат Фаттахов кандидаты безнең нидә бар иде? Ул безнең Илһам Вәлиев кандидатурасы, моны Рашид Вахапов фестивале, моны Рифат Фаттахов тәкъдим итте. Һәм без ул малайның концертын тыңладык, жюри әгъзалары. Анда ук инде безнең фикеребез туды. Чөнки бу кандидат аның концертын карата, әмма дә бездә инде аңа шушы концертта карата һәм шушы концертта булган кандидатка карап үзебездә фикер туган икән, һәм ул фикер инде менә шушылай дип тәкъдим ителгән икән, һәм жюри киңәшмәсендә без инде икенче бер җырчыны сайлап алганбыз икән, лауреат дип, монда бер нидә бармак белән төртеп ташырга татырган әйбер юк. Чөнки киңәшмәдә бер генә кешенең дә сүзе истен чыкмый. Ул киңәшмә, ул утырыш, анда жюри аны тавыш биреп һәм иң дөрес фикергә килеп кенә әйтә ала. Теге я бу исә кандидатураны. Әлбәттә, монда филармониядән бүгенге көндә 2 кандидат җиңүче булган икән, бу безне бик шатландыра. Чөнки алар икесе дә бик лаеклы һәм чын мәгънәсендә профессионал хезмәт итә торган җырчылар. Ничә тапкыр катнашырга мөмкин җырчы? Сорауны ачып бетерегез әле. Ул бер алганнан соң дигән сүз. Премия алу өчен җырчы карьерасы дәвамында ничә тапкыр гариза бирергә хокуклы? Нигезләмә Премия алганчы. Анда каршылыклар юк. Алмаган кеше ул Гомер буена баралар. һәр вакыт катнаша ала, ләкин бер үк елны ул берничә премиядә, мәсәлән, бер үк елны Габдулла Тукай премиясенә, Илһам Шакиров премиясенә тәкъдим итә алмый.
Үзен. Әйе. Һәм Дәүләт премиясе. үзешчәннәрне ничек бәялисез? Нинди критерия буенча? Әйе. Бу үзешчәннәр дигән җиребез безнең иң теге авырткан җиребез бүгенге көндә. Чөнки чынын гына әйткәндә безнең фикеребез буенча, менә 16 елда дип әйттем бит әле сезгә, безнең фикеребез буенча ул булай булырга тиеш иде. Татар эстрадасында безнең гомер бакый теге белем беренче урында тормаган. Андый җырчылар бездә бихисап, белеме буенча җырчы түгел, башка хезмәт иясе, гомерен җырга багышлаган. Без күбрәк күз алдында шушы җырчыларны тоткан идек. Монда теге саны китсәк, алар бихисап. Мин теге фамилия белән әйтәсем дә килми. Алар үзләре дәрәҗәсендә теге Татарстан халык артистлары да, атказанган артистлар да араларында күп. Менә безнең беренче премия быел менә шушы Шакиров дигән Шакиров флёр абыйга бирелә. Киләчәктә 2 ел безнең вакытыбыз бар әле. Киләчәктә бу тармакны Васил Гаич ул үзенчәрәк күрә. Без аны тагын да камилләштербез дигән өметебез бар. Әмма ләкин теге уланы теге Татарстан эчендә генә түгел, читтә яшәүче татарлар эчендә дигән фикре буенча эшләгән иде. Алга таба безгә әлеге эшне практика күрсәтер. Миңа калса, ул әлеге менә моментта шушылай күренә күзгә. Тагын сезнең беренче сорау иде реклама турында. Без киләчәктә хәбәр итербез бу хатага. Мин уйлыйм, һәр кеше, һәр теләгән кеше ул бу премия буенча белергә тиеш. Һәм безнең и рекламада иде бер яктан, и ТНВ-дан да рекламалар иде, ләкин игътибар итербез киләчәктә. Менә мин тагын журналистларга үзем бер сорау бирәсем килә. Менә журналистика өлкәсендә әйтик, авыл хуҗалыгы дипломы белән мин аңлыйм инде авыл хуҗалыгы дипломы буенча авыл хуҗалыгы темасын яктыртып барса, яшә ветеринар буларак журналист булып эшләгән, я башка врач, журналист, төзүче журналист. Бу мөмкин име? Сәнгать өлкәсендә безнең бихисап менә шушындай җырчыларыбыз хәзер. Әйтик, аның дипломы ветеринария институтын бетергән, әмма ул бүгенге көндә Татарстанның халык артисткасы, Татарстанның халык җырчысы. Бәлки ул төзүчеләр институтын бетергән, Татарстанның атказанган артисты бүгенге көндә, әмма алар бихисап. Менә мондый җырчыларыбыз да безнең филармониядә бик күп еллар эшләгәннәр. Алар быел читтә калдылар. Алар арасында бик бу премияга лаеклылар да бар. Без аларны тәкъдим дә иттек әле быел. Һәм алга таба менә бу номинация безнең шуларда камилләшергә тиеш. Дипломы профессиональный җырчы түгел, әмма дә ләкин гомере буена ул җырчы булып эшләгән. Менә мин сезгә бер генә мисал итеп әйтәсем килә, Гөлзада Сафиуллина. Гомере буена филармониядә эшләп, халыкның ихтирамын яулаган, Миңгол Галиевның бар консерватория дипломы, андый җырчыларыбыз бик күп. Менә бу номинация әле безнең Илһам Шакиров премиясендә каралмаган. Уйларга кирәк әле. Уйларга кирәк. Демәк, Гөлзада апа хәзер үзешчәннәр аркылы алырга мөмкин булачакмы? Үзешчәннәр аркылы ала алмый ул, чөнки ул профессионал сәхнәдә җырчы булып эшләгән. Монда инде Васил Гаич аны китереп куйды шулай итеп, үзешчәннәр арасыннан сөйләп аларга кем сәхнәдә җырчы булып эшләмәгән. Журналистлар арасында да бар, Познер биолог, Ларикин шөпче булып башлаган нишәтәсең инде. Ана бөтен дөнья белә. Гафу итегез, вакытыбыз бетеп бара. Тагын сораулар юкмы? Сораулар булмаса, әйдәгез, бүген Гөлинәнең туган көне икән. Безнең журналистыбыз аны кытлыйга әле. Ярар, Рузилә, миндә бер сорау бар журналистларга. Нишләп сездә шул кадәр салкын? Менә шушы мәсьәләдә хәл итегез әле. Сораулар җавабы. рәхмәт, хәл итербез.
Кашиганлар ковид белән чирли. Йөрәгебез кайнар. Сұрауларыңыз Айдар болса, спикерлер янына